Күчтәге яңалыклар белән авыл җирлеге башлыгы Альберт Альфредович таныштыра. Менә бу урын турында сөйләмәсәң. Менә район бюджетыннан бүленеп бирде. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Михаил Павлович Афанасьевка, безнең район җитәкчесе. Быел безнең Куйбыш авыл җитәкчесе. Куйбыш халкы берлектә, шавыл берлектә ял итер өчен, парк эшләүгә бик зур булышлык күрсәткән өчен. Урында элек нәрсә иде җәзер? Монда безнең участогы буш урын иде. Буш участогы ие. Буш участогы иде. Битендә белгәнегезчә инфекция, клуб, авыл советы җирлеге, библиотека, буның фасында мәктәп безнең. Мәктәп, Шушкевош, Айдарис. Спорт мәйданчыгы. Спорт мәйданчыгы. Балалар мәйданчыгы. Менә хәзер ял урыны. Инде безнең киләчәктә даже уйлап торабыз, может, Сабан туйларында шунда бәйрәмнәрдә узырга матур урын, тигез урын. Монда менә кашелелар булар, ник дигәндә, әле күптән түгел шәп бетерделәр. Шуңа күрә рассорлар катмыйча кашеле куйсак, кашелесе силкенә, шуңа күрә таган атырга, анда спортивный неләр, инвентарьлар. Киләчәктә тагын район булышлыгы белән бер нәрсә, может, монда сцена кебек әйбер, тагын бер нәрсә ясарга планлаштырып уйлап торабыз. Ансы да булыр, Алла бирсә. Монда җап-җакты кичтә рәхәтләнеп кеше килеп, җал итәргә урын бар. Клубка килгән кеше рәхәтләнеп, биредә дә ял итә алаймы? Рәхәтләнеп. Җомга кичтән тотыналар, яшьләр кайталар, сәгать 6-да җыелалар. 10-11-гә хәтле футбол уйныйлар. Ник дигәндә җап-җакты. Шуңа клубка керәләр, шуңа өйләренә кайталар. Шәһәрдән бер дә ким түгел җәмәгать. Менә шулай, менә иттереп яши күгешеләр.